Сәлем кызлар, малайлар. Шаян ТВда әкият тыңларга вакыт җитте. Һәм мин Марьям, сезне гадәттәгечә тылсымлы һәм могҗизалы әкиятләр иленә чакырам. Әзер булсагыз, уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Бүген мин сезгә Һинд халык әкиятен сөйләячәкмен. Иң матур кул турында булачак ул. Елга буенда 3 байбикә куллары белән су чәчрәтеп мактанышып утыралар икән. Минем кулым шундый матур, дип башлаган беренчесен. Минеке матур да. Мама кебек йомшак та, дигән икенчесен. Ә минем бармакларым зифа камышсыман, дигән өченчесен. Шул чак болар яныннан ярлы һәм ятим карчык узып бара икән. Ул алардан туктап, бер телем ипи сораган. Тегеләр моның үтенечен колакларына да салмаганнар. Һаман үз сүзләрен дәвам итәләр икән. Эй, карчык, әйт әле, кайсы безнең кулы матуррак? Дип сораганнар алар. Карчык буларга карап торганда, китеп тә барган. Бара-бара яр буенда утыручы авыл хатынын очраткан. Кырда эшли, бу хатынның куллары каралып һәм яргаланып беткән булганнар икән. Һәм карчык кыяр-кыймас кына моңа болай дигән. Ачтан үләр хәлгә җиттем. Бер телем ипи бирче, дигән ул. Теге хатын әбигә тыгынчылыгындагы соңгы телем ипин сындырып биргән. Бу карчык тамак ялгап алгач, ул хатынга рәхмәт укырга керешкән. Аннары аны җитәкләп 3 байбикә янына алып килгән дә болай дигән. Сез миннән кайсыгызның кулы матуррак дип сораган идегез? Ятим һәм ярлы карчыкка соңгы телем ипиен сындырып биргән кулдан да матуррак кул юктыр бу дөньяда, дигән ул һәм китеп тә барган. Теге 3 байбикә үзләренең аппак һәм матур кулларына карап, аптырап калганнар ди. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.